Жәуит Шакиров «Ауыл мише» Гүзәл Яппаровы. Әле һаман сезнең истәме авылдагы утын мишләре, аркылы пычкы тарта калмый иде кулның көчләре. Карлы игәү белән игәүләгән, үткерләгән пычкы тешләре кәҗәләрдә кискән бүкәннең аяк бармагына төшкәне. Күмер алыр өчен ясалган тимер сусқы, кисәү таягы, миштән алган кайнар күмерне әнкәй самаварга салганы. Самавырда күкәй пешергәнен онытмагансыздыр әле дә. Кою суларыннан кайнатканга тәмле була торган иде чәе дә. Әче балы торган мич башы әйбер куяр өчен шүрлекләр, ватылмасын өчен каз күкәен салып куйган иске бүрекләр. Ишеп кергәч килеп баса идек арка терәп авыл мишенә. Мич алдында кулны җылытып чыгып китә идек эшенә. Мич башында кипкән киез итек, йон оек баш иде аякта, җылы бияләйләр искә төшә. Инде олы яшьтә булсак та. Җылы бер ямь биреп тора иде авылларда утын мишләре, борыннарны ярып керә иде шунда пешкән ипи исләре. Әниләрнең колмак кайнатып чүпрә ясаганы истәме? Киштән ипи куәсенә баш ясап, иртән иртүк камыр изгәне. Без йокыдан уянганчы әни күпме эшен эшләп өлгерә, табаларга салган камыры кабарудан читкә йөгерә. Мичигенә бераз соңга калган, әни шуңа бераз борчыла. Утын мичен кабызып җибәргәнче чыра телә-телә җан чыга. Я төнлеген ашырга онытыла, я урамда көчле җил була, төтен чыккычына боз туңа, я утыны юыш чи була. Янып беткәч мичтә агачы, күмерен бар әле оласы. Җылыс чыкмас өчен яхшылап юшкынын бар әле ябасы. Аннан гына мичкә кереп чума камыр салган ипи табасы. Икенче шул җанга тәнгә рәхәт ипи пешкән өйнең һавасы. Җылынырга әдәм баласы чит илләргә бара, диңгезгә. Тәнне түгел, җанны җылытырга утын миче җитми шул безгә. Утын миче җитми шул безгә.